Sizin karşınızda Yaşlar To'xtalishinin КВН командасы. Hem biz başlayız birinci minyatür. Көз алдыгызга китерегез Yaşlar To'xtalishinin съемка барышында. Selam, sizning bilan men Zulfiya. Шулпан? Zulfiya? Unutqanman, bizning bit bugun КВНдагы шикелле командада үзгәрешләр вакыты килеп җитте. Әйдәгез әле яңа команда белән бергә җыелыйк. Шулай итеп КВНның яңа уенчылары Руслан һәм Шулпан. Әйдә КВН дигәннән Әйдә Шаярт лигасының финал уены булып узды. Әлеге чарада безнең хәбәрчеләребез, дөресрәк әйткәндә, махсус агентларыбыз булды. Siz бик дөрес сөйлисез, ләкин мин нәрсәне искәртеп китер идем. Финал уенына кадәр безнең башта чирек финал, аннары ярым финал булып узды бит. Әйдәгез шулар турында видео язма карап китик. Бик яхшы идея. Аннан соң инде финалга күчәрбез. Әйдәгез, карыйк. Туктагыз әле, булай булмый. Безнең бит инде моны күргән бар. Сәхнәгә иң шәп командалар чыга, залны рәхәтләнеп көлдертә, арадан иң шәпләр билгеләнә. Һәркемнең күңеле шат һәм күтәренке. Ә моның алдыннан нәрсә? Перде артында нинди тормыш кайный? Һәм гомумән КВН татарча була аламы? Нәкъ менә әлеге сәхнәдә катнашучыларыбыз үзләренең чыгышларын ясый. Нәкъ менә биредә яңа йолдызлар туа. Әйдә, шаяртка барабыз. Алар инде юмор остазлары. Әйдә, башта үбер белән таныштыру итәйек. Бұл Денис бик нык чувствительный малсайтып. Bütün этапларны бергә узганга күрә без командалар белән тәмам дуслашып беттек. Алар өчен борчылдык, куандык һәм һәрберсенең төрле икәнен аңладык. Командабыз ничек атала? Башым кырмыскасы! Егетләр, кыз, хәлләрегез ничек һәм сезнең төркемегез ничек атала? Biz Ремчек КВН командасы Балтач районынан, безнең хәлләр әйбәт. Сез бигрәк эмоциональ карамыйм. Бигрәк тә. Кирәк икән рофлин, кирәк икән пролин, кирәк икән крупнин. Бу әйберләр белән шутер. Узган уенда Айдар Садыров заманчалык җитми дигән иде. Без аны төзәттек. Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар клубы 1994 елның ноябрендә оеша. Шулай итеп, күпләр яраткан уен Татарстанда безне инде 25 ел көлдертә, шатландыра һәм йөзләгән катнашучыны бер гаиләгә берләштерә. Икенче панталон бәлеш. Наилә, синме бу? Безнең бүген Талия башлыйбыз әйдә. Безнең бүген ярар. Безнең бүген супер ни? Супер. Юк, супер түгел, супер миссия. Супер миссия безнең бүген дуслар. Менә күргәнегезчә, КВНда егетләр командалары күбрәк. Менә карагыз. Менә кызлар безгә бүген КВН уенчыларына әйләдем. Кызлар да шаяра белә икән, избатларга кирәк. Әйдәгез башлыйкмы? Әйдәгез башлыйбыз. Biz булдырабыз, кызлар шаярта. Всё, әйдәгез. Алдык. Без бүген тикшерү үткәрәбез. Һәм менә бездә шундый сорау: ни өчен КВНда кызлар әзрәк? Бик шәп җавап. Кызлар бик аз, чөнки жюрилар өйләнеп беттеләр. Ярый. КВН не для девчонок. Нигә? Хәвләргә кирәк инде. Рузел, кил әле. Нәрсәгә кызларны КВНга чакырмыйлар? Әдилә, нәрсәгә чакырмыйлар сезне? Мин иң әйбәт уйнаучы командада. Ну, мен син генә сөйләшәсең монда. Әйме? Минемчә, бу дөрес түгел сезнең белән 19-нчы риза. Безнең командада берсиләр иде. Берсенеке ашау пешерә, икенчесенеке бала кары, өченчесенеке кырыйва. Язмыштан узмыш юк.
Ну, безнең командада кызлар күбрәк уйный инде, ләкин минем уйлавымча инде кызларга шутка бик күп килми. Егетләргә ул җайлырак бирелә шутка уйлауга. Каян килә аларга? Күктән төшә. Күктән төшә. Кызлар инде ул кием җыючы, малайлар артыннан карап йөрүче. Шул инде кызларның эше. Хәтта бит жюриләрдәген бездә ир-атлар күбрәк утыра. Сан турында күргәнегез бармы? Аны күргәнегез бармы? Һәм менә безнең сезгә шундый кечкенә генә тикшерү. Мин хәзер сезгә КВНның жюри әгъзаларын күрсәтәчәкмен. Сез аларны пародировать итәргә тиеш. Ә сез инде атарга кайсы жюри әгъзасы булды бу? Әзерме? Кто у меня в команде? Надо словами говорить? Можно словами, да. Поэтому КВНда кызлар бик аз. Результат күрдегезме? Диджей Радик. Жюри дим. Жюри? Җавитовый? Yok. Айваз Садыров. Точно. Опять замена? Мен чувствую. Айваз Садыров. Шәп шулай микән? Әле генә өйләнде бит. Аңа кияүгә шанс килә. Бу Это наша фамилия. Красавчик. Ну вот инде. Бер ни дә тормый. Монда күзлектән, монда гитара. Шырла. Бер бәсем килә, на. Ул әйтсен әле, ул татарларны күбрәк белә. Можно песня, пожалуйста, извини меня просто. замена игрока, давай. Ильнас Сафиуллин. Җавит Шакиров. Яра, киресен әйтәм, теге көндәшләр ямсызлар. Ишат Юнусович. Да кепкада и вот дусларым, моторларым. Хәзер замена кирәдән. Кире замена? Зөлфия Кайның ире. Әйтте бит инде аны. Әйттеме инде? Давыл күрсәт. Мин Зөлфия, минем ирем юк. Татар малайын. Татар малайы. Татар малайы. Ну инде татарның битрәсен. Так, капка төбенә җыелабыз. Җавитовый. Җавитовый Шакиров. Менә шуңа күрә КВНда егетләр күбрәк. Руслан уен булды. Димәк, аның җиңүчеләре дә булырга тиеш. Әлбәттә бар. Дөресен әйткәндә, минем алар белән үзенең танышасым килә. Әзрәк танышып, аралашып, шаяртырга өйрәнер идем. Беләсеңме, Руслан, бүген синең өчен махсус шундый супер мөмкинчелек бар. Нинди инде ул? Бүген Наилә аларны безнең студиягә чакырды. Алайса закламыйк, сүзне Наиләгә бирик. Сәлам, дуслар. Бүген безнең студияда Әйдә Шая Татар КВН лигасының чемпионнары Алсу командасы. Сәлам, кызлар. Мин сезнең өчен күңелдән җиңүегез белән котлыйм. Рәхмәт. Һәм иң беренче соравым, нишләп Алсу? Чөнки мин Назлыгөл. Ул шаярта. Дөресен генә әйткәндә, ул безнең уйламаганда килеп чыккан исем булды. Абла инде күп кешегә җавап бирәбез, чөнки без кызлар, ә безгә барсы да ярый. Ярый аңлашылды. Менә сез бит инде КВНда сезнең дебют. Сез беренче мәртәбә һәм сез бердән бер кызлар командасы. Ничек сезгә авыр булдымы? Егетләр белән көрәшергә, гомумән күптән инде КВНда уйный торган командалар белән. Гомумән әйткәндә көрәшергә җиңел булмады. Әмма беләсезме, менә безнең кызлар гына командасы һәм дөресен генә әйткәндә, мин үзебезнең командада бер егетне дә күз алдыма китермим. Безнең состав белән безгә бик рәхәт. Кызлар, сезнең һәрберегезнең дә үзенең образы бар әйме сәхнәдә, ләкин Назлыгөл образы ул ничектер кешегә истә калырлык инде, әйме? Ул сезнең фишкагыз, әйме? Син менә Назлыгөл тормышта да шундый юкмы? Ну, кайчакта булгалы инде. Дөресен әйткәндә, мин тормышта бик җитди.
андый шаяртып, күліп, Керек вакытта. тігі керек вақытта шындай өзіншәлікті образға кірерге де. Бұлай, тігі сәхнәге шыққаш аңлайсың сәхнә синекі екенін, өзіне өзі кіріп кетесің шул образға. Ничек шундый кызыклы мәзәкләр килеп чыга сезнең? Гомумән әйткәндә, безнең һәрберебезнең образлар бар, әлбәттә. Һәм менә безнең шуткалар чыгалар тормыштан. Бөтен кеше белгәнчә без буача укытучылар һәм менә тормыштан бер шутка, мәсәлән, кызлар уку беткәч сезнең дипломнар. Мин авылга укытырга кайтсам, миңа миллион бирәләр, ягъни грант алам. Юлер, мин ул акчага Audi алыр идем. Менә шулай һәрберебез үзебезнең образда булып, тормыштан, көнкүрештән шундый шаяртулар чыгарабыз. Аңлашылды, кызлар, әйдәгез, хәзер уйнап алабыз. Әйдәгез. Уйның кагыйдәләре бик гади. Мин Зәлә, син капитан буларак, сиңа инде шундый бер төп миссияме. Син хәзер бу колакчаннарны киясең. Наушникларны инде. Һәм сиңа, синең командаң аңлатачаклар бер тулайым фраза. Ул булса да ул фраза керәчәк. Кем, кеше, кем, кайда, һәм ул ни эшли анда. Уйның максаты инде ул әлбәттә капитан ничек үзенең командасын аңлый икән белербез. Тикшерәбез. Мизелә, хәсин наушник киясең? Ишетеләме? Музыка бара? Нормально? Бара музыка. Все нормально. Ишетеләме? Все, киттек. Кызлар, сезгә әйтәм инде, КВНчик Жираф. Театрдан урлаган кызларның бүлеген. Беренче, кем? Әйдәгез, чыгабыз как команда. Китегезме? Чыктык команда булып. Киттең. Чыгасыз сәхнәгә? Юк. КВН. КВНчы. Без. Нет, КВНчы. КВНга чыгабыз. КВНчик. Жираф. Uzun muyunlu. Жираф. Угез. Жираф. Bir uгез бара. Burunlu. Жираф. Uzun mu? Жираф. Yok. İkincisi жираф. Ne? Пятнало. Жираф. Жирафа пятна. Шкаф. Жираф. Муйон. Жираф. Ey yonadan. КВНщик. Без. Birinci söz ne? Стоп. Все, туктатабыз, әйме? Минзилә, ниндәй булды ул фраза в итоге? КВНщик Жираф. Әйе, дөрес, молодец. Давам итәбез. Хәзер тагын музыка кабыз. Хәзер син кайда? Кайда ул кеше? Театрда. Театр. Театрда. КВНщик Жираф. Театрда. Хәзер инде өченче ни эшләде ул кеше анда? Kızlar. Әйтсен башта. Без җиңдек. Kızlar. Сәхнәдә. Kız. Между нами провода. У кого медаль? Давай. Сен тормыймы бу? Без кем? Kızlar. Приз. Кызларны. Кызларны дальше кызлар. Bu нәрсә? Кызларның җиңүе. По-другому. Приз. Нет, Татарша. Kızlarının bulegi. Bulegin urladı. Kızlarının bulegin urlagan teatrda КВНщик Жираф. Özümüzle süper. Нәтиҗәдә инде безнең капитан менә дигән команданы аңлый торган кеше булды. Һәм әйдәгез, шаяртыгыз, уйнагыз һәм кызы итеп вакытны үткәрегез. Кызлар, хәзер әйдәгез, назлы гөл кебек саулашабыз. Пока! Шаярышып, күлешеп алдык. Хәзер инде укырга да керешергә була. Никола дисең кисәк кенә?
Чөнки хәзер сессиянең иң кызган чагы. Әнә, безне карап утыручы студентларның борчылганы монда кадәр сизелә. Әйтәләргә борчылмасыннар. Чөнки безнең хәбәрчебез Гөлназ сессияның уңышлы тәмамлар өчен лайфхаклар әзерләде. Әйдә алайса карап китик. Әйдә. Сәлам, егетләр һәм кызлар. Хәзер күпләрегезнең башында бары тик бер генә уй. Сессия һәм тагын бер тапкыр. Сессия. Миннән һәм минем курсташларымнан сезгә берничә бик текә лайфхак бар. Беренче ысул. Йокларга ятар алдыннан кирәкле мәгълүмат язылган кагазны яки китапны мендәр астына куегыз һәм җитәчәк имтиханда барысын да беләм дип уйлап ятыгыз. Йоклаганда тешегезгә булса да керер. Ләкин бу ысул эшләсен өчен берәр тапкыр булса да укып чыгара кирәклеген онытмагыз. Икенче ысул. Акыллы итеп күренергә тырышыгыз. Күзлек, прическа, кием. Әмма укытучы каршына беренче килүегез икән, булышмаячак. Имтихан алдыннан төнге 12-дә зачетканы кулга алып, тәрәзәне ачып, «Бишле кил!» дип кычкырырга кирәк. Так, минем бишлеләкте бугай. Бер булды, 2, 3, димәк 4. 5 сумлык тимер акчаны бишле булсын дип теләп, керер алдыннан аяк киемгә салып куярга кирәк. Әгәр инде бишле куймасалар, имтиханнан соң сагыз булса да алырсыз. 5. Хәзер төп корал, шпаргалка, күчергеч. Аны ясауның үз фишкалары бар. Текстны кечкенә генә 8нче шрифт белән язарга кирәк. Аннан соң әзер язманы чыгарып, бәләкәй ясап кисәргә. Ничек мөмкин? Шулай яшерәбез. Мәсәлән, җиң астына кертеп берәр чәч кыстыргыч белән эләктереп куярга мөмкин. Минем курсташларым имтиханнарны һәр ел сайын нәкъ менә шушы юллар белән бирәләр. Һәм ел сайын эшләми калганы юк әле диләр. Хәер, 4нче курска җиттек үзе. Мин ахыргы чиктә сездән шәхсән үзенә бер шәп лайфхак тәкъдим итәм. Ни бары? Укырга кирәк. Бер кайчан да эшләмичә калганы юк әле. Уңышлар сезгә. Руслан, сессия биткәч мин нәрсә эшлим беләсеңме? Нәрсә эшлисең? Мин күңелләшергә барам. Ерак барасыңмы инде? Белмим, уйламадым әле, бәлки кинога барырмын, бәлки кафега. Хей, бигрәк күңелсез. Ә менә безнең хәбәрчебез Толия ничек күңел ачырга кирәген белә. Мине дә өйрәтер микән? Нишләп өйрәтмәсен? Аның өчен бар тик алдагы сюжетны карарга кирәк. Кичкенә чакта сезне кибет тележкаларына утыртып йөрмәгәннәр икән, бала чагыгыз булмаган дип санагыз. Әллә сез бала вакытта әле тележкалар юк идеме? Күрәм, сез моны бушка вакыт әрәм итү дип кенә саныйсыз. Әмма мин алай уйламыйм. Чөнки нәкъ менә бу уеннан яңа спорт төре барлыкка килгән. Узган гасыр урталарында Америкада ясалма арбаларда йөрү иң популяр ял төре саналган. Хәтта хәрби очучылар да авиация бомбалары йөртә торган арбаларда этешеп уйнарга яраткан дип сөйлиләр. Бәлки бу шөгыль шул заманындагы бер уен яки маглуб булып кына калган булыр иде дә. Бәхеткә 1958 елда Арт Инглс үз арбасына бензопила моторы куеп киләчәк спорт машинасының прототипын уйлап чыгарган һәм аңа карт дип исем биргән. Бүген картта йөреп карар өчен авиация бомбасы йөртә торган тележкалар эзләргә кирәкми. Бары тик махсус картинг үзәгенә генә килергә кирәк. Туктагыз, машинага утырырга ашыкмагыз. Башта экипировка. Уттан саклый торган тукымадан тегелгән кием һәм шлем. Инструктаж һәм стартка игътибар иттек. Дүртмең квадрат метрлы трасса һәм бары тик үзеңә һәм тимер атыңа гына ышаныч. Куркыныч борылышлар, моторның үкерү һәм максималь азатлык хисе. Бәләкәй машина, шым машина белән ничек эшләйтсә, ул размер буенча эшләйтә һәм двигатель була.
Безнең зур картинкаларда 9 ат көче бар һәм 270 куплы. Ул безнең бәрелсә дә ул машина безнең әйләми, потому что ул равновесие тота. Ши машиналарда сез бит инде үзе белгәнчә бәрелсәләр машина әйләнергә может һәм безгә кешеләр килә нәрсә өчен урамда пробкада торсалар, монда пробкалар юк, мондалар адреналин драйвларны үзләреннән бетерәләр. Менә сез Mercedes, Audi, Bentley кайсы машинаны сайлыйсыз дип сорасагыз, мин сезгә булай җавап бирермен. Алар бөтенесе дә инде модадан чыкты. Хәзер менә мондый байкларга күчәләр. Беренче түгәрәктә шикләнеп, үземне контрольдә тотсам, трекка бүтән машиналар кергәч, азарт хисе уянды. Узыш, хәвеф, машина һәм син. Уен гына булса да хис кичерешләр шин трассадагы кебек. Менә мин мәсәлән беренче тапкыр гына килсәм дә, 3нче призлы урын яулый алдым. Димәк, сез экстрим, драйв һәм адреналин кебек эмоцияларны хис итер өчен һәм үзегезне нәкъ Форсаж фильмындагы шикелле тоер өчен кая киләсен беләсез. Яңа елда безнең тапшырда да яңалыклар көтелә. Нинди яңалыклар инде ул? Яшьләр тукталышында Татмюзик дигән яңа сәхифә ачыла. Вау. Кемнәр катнашачак ул сәхифәдә? Кыска гына әйткәндә, бик текә төркем Абадели. Инде тулырак әйткәндә, алдагы видео язмада. Ике юнәлешне бергә кушып, татарча музыканы һәм рокны бергә кушып, аерым бер стиль тудырган төркем каршы алыйк. Kuşlar, gönlünü koşaklay, ferişte
Дуслар, миңа калса сезнең беренче тукталышыгыз, беренче уеныгыз бик текә үтте. Әйе, без сезне үзебезнең командада күрергә бик шат. Беренче тукталышыгызны менә дигән үткәрдегез. Афәрин. Сезгә бик зур рәхмәт, тик кызганычка каршы ярты сәгать вакыт узып та киткән икән. Дөресен әйткәндә, мин сизенчедә калдым. Безнең тукталышлар шулай тиз үтә инде ул. Хәзер безнең тамашачылар белән саубуллашу вакыты килеп җитте. Киләсе тукталышларга кадәр Сау булыгыз! Шәпләре, татар яшьләре, алга бар.